Сәлемсез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре студиядә Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада сок булыгыз кырып алдарлар, мошенниклар белән сөйләшкәннән соң әлмәтле 4 миллион сумга якын акчасын югалта. Хәзер Татарстанда 3-нче исемле батальон формалаштырыла, моңа кадәр республикадан махсус хәрби операция зонасына алга һәм тимер киткән иде Ширатта Батыр батальоны. Зифа Балакина урамындагы юл ябмасын ремонтлауны тәмамлыйлар, әлмәтлеләрне нәрсә борчый. Мошенниклар белән сөйләшкәннән соң әлмәтле 4 миллион сумга якын акчасын югалта. Ул инвестицияләр өлкәсендә акча эшләргә карар итә һәм явыз ниятләрнең реквизитлары буенча булган акчаларын күчерә. Хәзерге вакытта барлык җинаятьләрнең 40% диярлек финанс махинацияләренә туры килә. Ел башыннан әлмәттә кыргалдарлар кулыннан 300-дән артык кеше зыян күргән. Алар барлыгы 70 миллион сум акча югалткан. Бөтен ил буенча бу сан 60 миллиардка якынлашты. Диваннан тормыйча гына тиз арада акча эшләү теләге яхшыга китерми, ләкин кайберәүләр моны мошенниклар тузагына эләккәннән соң гына үзләштерә. Все началось без обидного предложения дополнительным заработком. Барысы да өстәмә акча эшләү турындагы тәкъдимнән башлана. Ул бу тәкъдимгә интернет челтәрендәге яңалыклар тасмасын караганда игътибар итә. Зыян күрүченең кызыксынуын белгәч, мошенниклар аның белән махсус ботка сылтама белән уртаклашалар. Әлмәтле үз чиратында стартка басып, үзенең шәхси мәгълүматларын кертә. Икенче көнне 23 яшьлек булачак зыян күрүчегә инвестиция компаниясы хезмәткәре шалтырата. Эшнең нечкәлекләре турында сөйли һәм һәр яклап ярдәм вәгъдә итә. Күрәсең, хатын-кыз шул кадәр ышандырырлык итеп сөйли, егет башта мошенникларга үзенең барлык акчаларын күчерә, ә аннары хәтта ике банктан берничә кредит ала. Гомумән алганда, ул 3 миллион 700 мең сумнан артык инвестицияләр кертә. Когда молодой человек все уже предоставил банковскую карту без задолженности. Аның шәхси ярдәмчесе көн сайын шалтыратып, күбрәк акча салырга өнди. Башта ул җыелган акчаларын бирә, ә алар беткәч кредитлар рәсмиләштерә башлый. Мошенниклар тәкъдиме буенча телефонына кирәкле кушымта урнаштыра, анда шәхси кабинет булдыра. Барлык күчкән акчалар шунда күрсәтелә. Зыян күрүче кирәкле сумманы вакытында күчереп бара. Егет аферистларның курбаны булуын тагын бер кредит алырга таләп иткәннәреннән соң гына аңлаган. Хукук саклаучылар Россия Федерациясы Җинаят кодексының 159-нче маддәсенең 4-нче өлешендәге зур күләмдәге мошенниклык җинаят составы билгеләре буенча җинаят эше кузгаткан. Узган елның иң зур юл транспорт хәлакәтләренең берсе судта карала. Май аенда Миңнебай янында мотоциклардагы яш үсмерләрне бәрдерәләр. Авария нәтиҗәсендә бер кеше хәлак була, һәм өч кеше зыян күрә. Вы в последующем поняли, что столкнулись с двумя мотоциклами, да, когда пообщался с мальчиком. Алдагы утырышларда шахидлар белән сөйләштеләр, мынсында гаепләнүчедән сорау алуга күчтеләр. Залда процесста катнашучы яклардан тыш зыян күрүчеләрнең һәм хәлак булганның әти-әниләре дә бар. Бер елалык 46 яшьлек Opel машинасы йөртүчесе дистанцияны бузып, Иш һәм Минск мотоциклары белән бәрелешә. Юл транспорт хәлакәте Миңнебай янында була. Нәтиҗәдә бер кеше хәлак була, һәм өч кеше авыр тан җәрәхәтләре ала. Җинаят кодексының 264-нче маддәсенең 3-нче өлеше буенча гаепләнүчегә 5 ел төрмә яный. Но по ощущениям уже есть без ордена. Гаепләнүче бу утырышта зыян күрүчеләрнең гаиләләренә 250 мең, халак булганның туганнарына 1 миллион сум компенсация түләргә әзер булуын белдерде. Якларга киләсе этапка әзерләнергә мөмкинлек бирү өчен суд тәнәфес алды. Хәзер Татарстанда 3-нче исемле батальон формалаштырыла. Моңа кадәр республикадан махсус хәрби операция зонасына алга һәм тимер киткән иде. Ширатта Батыр батальоны. Төбәк җитәкчелеге күптән түгел оборона министрлыгы белән контракт төзергә теләүчеләрнең түләүләрен арттырды. Әлмәттә читтә калмады. Хәзер районда контрактчылар җыю буенча агиткомпания бара. Кичә рекрутерлар үзләренең идеаль кандидатын эзләргә чыктылар. Сайлап алу буенча белгечләр кешеләр иң күп йөри торган урыннарның берсендә булып кайттылар. Сәүдә үзәкләре, парклар, анда көн саен рекрутерларны күрергә мөмкин. Һәр нуктада алар якынча сәгать ярым торалар. Аларда идеаль кандидатның
портреты бар. Бу 18 яштен 55 яшкә кадәрге ират. Армиядә хезмәт иткән булса яхшырак. Хәрбиләр сүзләренчә, хәзерге вакытта иң кирәкле һөнәрләрнең берсе кыр медицинасына кагыла. Хәзер төбәк җитәкчелеге 1 миллион сумга кадәр түләүләр, солдатларның теләкләрен исәпкә алып, сайлап алынган экипировка һәм хәрби хезмәткәрнең гаилә әгъзаларына ярдәм тәкъдим итә. Зифа Балакина урамындагы юл япмасын ремонтлауны тәмамлыйлар. Бу хакта Әлмәт районы башлыгының матбугат хезмәте хәбәр итә. Юлның өске катламын 5 июльгә кадәр салырга вәгъдә итәләр. Шуннан соң эшчеләр юл билгеләре урнаштырачаклар. Әмма социаль челтәрләрдә Әлмәтләр Балакина урамында яңгыр сулары ага торган канализация коллекторлары булмау турында борчулары белән уртаклашалар. Яңгырлардан соң юлда су җыела. Юлчылар яңгыр сулары ага торган канализация коллектор үз функциясын юлның икенче катламын салганнан соң башкарачак дип җавап бирәләр. Балакин урамында ремонт тәмамланганнан соң юл хезмәтләре Чернышевский урамын ремонтлый башлаячак. 28 июнь көнне Әлмәтлеләр яңа эш урынын сайлый алачаклар. Җомга көнне бөтен Россия эшкә урнашу ярминкәсенең федераль этабы узачак. Татарстанда чаралар барлыгы 49 майдан чыкта, Әлмәттә мәшгульлек үзәгендә үтәчәк. Ярминкә сәгать 10-да башлана. Россия эше мөмкинлекләр вакыты бөтен Россия эшкә урнаштыру ярминкәсенең төбәк этабы апрель аенда узды. Анда 12 меңнән артык Татарстан эш эзләүчеләре катнашты дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Хезмәт министрлыгы. Сайлау өчен 604 эш бирүчедән 296 мең вакансия. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.